Кіші күңгілі китап кебек бит ул. Кемдер аны йорта тилгәли, кай вакытта аның битләрен жәлләп тормый тартып изгәли. Һәр битенә күпме тормыш сыйган, язмыш сыйган укып карасан, бик җентекләп өйрәнергә була. Рөхсәт булса инде, яраса. Кеше жаны бик тәнешкә бит ул. Ватылыр да төшеп уалар. Бәллүр савытлардай зиңгелдәр дә изедә калмас тәмам югалыр. Әмма жанда тирән яра калыр. Шама белми аны юлатсаң, узып китер бәлки, вакыты җиткәч, битләреңне яшькә чылатсаң. Автор Гөлнур Галимова.